Төнләрендә йолдызларын казан, җемелдәшеп күзләремә бага. Казан үзәгенә Мостай Кәримнең һәйкәле янына аның иҗатын сөючеләр, тугры дуслары һәм каләмдәшләре җыелдан. Шигырьләрен яттан сөйлиләр, аның сүзләренә язылган җырлар башкарыла. Казанда Мостай Кәримгә һәйкәлне 2020 елда ачканнар иде. Шагыйрь сынын Урал таулары итәгендә утырган итеп ясаганнар. Анда шигъри юллар язылган, иҗаты белән бәйле образлар сурәтләнгән. Мостай Кәримнең иҗатында һәр вакыт кешелеклелек, ниндидер бер тормышка мәхәббәт һәм тормыш философиясын бөтен халыкка җиткерү булды. Мостай Кәримне татар һәм башкорт халкының уртак әдибе дип атыйлар. Башкортстанда яшәсә дә, Казанга киләм дип түгел, кайтам дип сөйләйде дип искә ала аны каләмдәш дуслары. Аның иҗаты татар шигъриятенә дә йогынты ясады. Ул үзе әлбәттә менә Хәсән Туфаннарның шәкерте дип санады. Алар турында бик матур истәлекләр язып калдырды. Әлбәттә, Татарстан ядучылары менән Татарстанда уның ныклы бәйләнеше булган. Бүгенге көндә без яшерәк буын ядучылары Мостай Кәримнең юлын дәвам итәбез. Бөек Ватан сугышы елларында да шагыйрь каты яралануына карамастан фронт газеталарында хәбәрче булып эшли. Аннан кайткач беренче шигырь җыентыгын бастырам, проза һәм драма әсәрләре яза. Дистәдән артык пьесасы төрле телләрдә сәхнәләштерелә һәм озак еллар репертуардан төшми уйнала. Соңгы елларда аның әсәрләренә нигезләнеп фильмнарда төшерелде. Халык шагыйрен һәм аның иҗатын данлап һәйкәленә чәчәкләр китерәләр. Әсәрләре яшәгәндә Мостай Кәрим турында хәтердә сакланачак диялар. Инзилә Хөсәенова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.